Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. As-salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Hürmetli kardeşler, hayırlı kiş. Her birimizge de Allah Rabbimiz hidayet bersin, hem de şu bugünkü jyılışlarыбыз maksatlarımıza erişini nasip eylesin. Шығышымны нинди тілде сөйлеймін? Татар тілінде ме, орыс тілінде ме? Татар тіліне бітіне біз аңлайбыз бит инде? Аңлайбыз. Яхшы алай булса, менә беренче яктан рәхмәт әйтәсем килә чакырганыгыз өчен, икенче яктан килгән кешеләргә шушылай рәхмәтләремне белдерәсем килә. Чөнки адәм баласы ул һәр вакытта эзләп йөри, нәрсәнедер эзли, ниндидер гыйлем эзли, ниндидер үзенә яңа әйбер ишетермен, яңа әйбер аңлармын. Шуны аңларга кирәк. Менә безгә Аллаһтан бирелгән акылны без яхшы сыйфатлар белән, яхшы белем белән, яхшы һөнәр белән тутырабызмы? Яхшы гыйлем белән, зиһен белән тутырмасак, анда барыбер нәрсәләр булса барып толау. Менә бездәге булган акыл шушындый Аллаһ Тәгаләнең яратылган шушындый бер сыйфатта аны нәрсә белән дә булса тутырырга кирәк. Чөнки төрле кеше бар, төрле фикере бар. Кемдер мәсәлән уйлый, мин начар эшләгәнем юк, кешегә зыян китергәнем юк, анда кеше малына кергәнем юк, мин инде әле ул дәрәҗәгә җитмәдем, намаз укырга, ураза тотарга, әле яшем дә яшь, тормышым да әле, планнарым да бик озын дип шундый уйлаучы кешеләр дә бар. Иң беренчедән нәрсә әйтәсе килә, менә кайчан кеше Аллаһны искә төшерә? Менә сезгә сорау. Авырлыкта. Әлбәттә. Кыен булган вакытта кеше Аллаһны искә төшерергә тотына. Шушы вакытта ул эзләргә тотына ниндидер бер ярдәм. Кемдә ул ярдәмне сорарга була, ничек аны дуа кылырга була, ничек анардан ялварырга була, кеше авырлык вакытта Аллаһны эзләргә тотына. Кыен булган вакытта дуа кылырга тотына. Шушы юлларын эзләргә тотына һәм дә уже күңелендә ул үзенә сөйләшкән вакытта Аллаһка вәгъдәләр бирергә тотына. Я Рабби, менә шушыны бир инде, шушыны эшләмәсмен, шушынардан тыелырмын, шушыны бетерермен, шушы әйбергә бүтән якын килмәсмен дип үзенә вәгъдәләр бирә. Һәм шушы вакытта Аллаһ Тәгалә аңа ярдәм иткәчтен кеше әкрен-әкрен онытырга тотына. Хәтта биргән вәгъдәләрен, әйткән сүзләрен. Яңадан Аллаһ авырлык биргәч, бу кеше исенә төшерергә тотына. Менә тарихка карасак, тарихта Муса алейхиссалам заманында яшәде Фиргаун. Шушы Фиргаун үзен нәрсә өчен мин Ходай дип, мин Аллаһыгыз дип, мин сезнең хуҗагыз дип үзен Аллаһ дәрәҗәгә мендерде. Чөнки ул ширләми иде. Шир нәрсә икән белми иде. Көч-куәт бар, шир моңа ирешми, акча һәм кыллар кул астында. Димәк, мин шундый зур дәрәҗәдәге булып, мин кеше генә түгел, кешедән дә өстәнрәк дәрәҗәдә дип үзен шушы дәрәҗәгә мендереп куйды. Ләкин менә Аллаһ Тәгалә аны ике дулкын астына калдыргач, Коръән-и Кәримдә бу аятлар килә. Безнең гасырга хәтлек Аллаһ Тәгалә аның тәнен хәтта саклады. Җир астында, диңгез астында, Кызыл диңгезнең астында ничек калды ул? Сәҗдә кылган килеш. Менә шушы вакытта сәҗдәгә киткән икән ул һәм әйткән. Нәрсәне искә төшерергә әйтте ул? Нинди сүзне? Мусульман кешелек икәнен белдерә торган нинди сүз бар? Шәһадәт ничек әйтелә? Ла илаһа иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ. Ул исенә төшерергә әйткән иде. Ла илаһа иллаллаһ Муса Расулуллаһ. Аллаһтан башка илаһ юк һәм Муса да аның илчесе. Без инде соңгы пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга ла илаһа иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ дип әйтәбез. Аллаһтан башка илаһ юк, аның илчесе дә Мухаммад. Аңа сәламнар булсын. Һәм
шушы хәтта фараон шушындый хәлгә калгаштын сәҗдәгә китеп иманга килергә әйткән иде, ләкин Аллаһ Тәала аның акылына китермәде. Күп ишетте ул Мусадан алдагы вакытларда. Муса алейхиссалам килде, әйтте, иманга кил диде, Аллаһның барлыгына, берлегенә ышан диде. Ул инкар итте. Һәм шушы хәлгә килеп терәлгәч, исенә төшерергә әйтте. Теге нинди сүз әле килгән иде, сөйләгән иде, ничә мәртәбә ишеткән идем. Әйтә алды тик шул сүзләрне, мин Мусаның Раббысына ышандым. Ләкин ла илаһа илляллаһны әйтә алмады. Менә мин дә сезгә хәзер шушы әйберне күрсәтәм. Безнең хәзер Рамазан. Рамазан нәрсәне аңлата? Иншалла 5 көннән соң Рамазан айыбыз керә. Һәм шушы ай кергәннән соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның бер хадисе бар. Кемди Рамазан айына менә шулай керде, менә Рамазанның беренче көнендән керде, соңгы көнен затты, бер ай буе үткәрде димәк, анда условие бар. Нинди условие? Көндез ураза тоту, кич көнне таравих намазына басып тору. 5 вакыт намаздан тыш. Әлбәттә бу бер яктан караганда авыр, ләкин икенче яктан караганда бу бик авыр да түгел икән. Әгәр дә кеше үзен шушы юлга куя алса, моның җиңеллекләре бар икән. Аллаһ Тәгалә бу бәндәгә җиңел юлларын күрсәтә икән. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кеше шушы Рамазанга керде, Рамазан буе ураза тотты, намазларын укыды, һәм Рамазанны чыкты сау-сәламәт, вафат булмады. Һәм менә шушы кешенең шушы бәндәнең гынахлары гафу ителмәсә, бу кешегә үкенечләр булсын ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә. Нәрсәне аңлата бу җәмәгать? Карагыз. Аллаһ Тәгалә безгә ел сайын бирә мөмкинчелек бөтен гынахлардан арынырга. Бөтен гынахларны юырга. Рамазан дигән сүз дә килә, теге яңгыр яуган дигән мәгънәдән чыга. Бер риваят буенча, икенче риваят буенча килә, кыздырылган җир өстендә йөрү. Чөнки уразаны тоту шушылай җиңел түгел. Аның авырлыклары бар. Менә карагыз, безгә Аллаһ Тәгалә ел сайын бирә шушындый мөмкинчелек бөтен гынахлардан арынырга. Моны без каян беләбез? Бер вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер вагаз сөйли. Сахабаларына Бәни Исраил халкы арасында бер кеше яшәгән ди. Шуҗа кем икән аңлыйсызмы? Смелый. Бит шундый куәтле, көчле. И бу ди Аллаһның юлында ди, шушылай Аллаһның дине өчен теге динен таратып биргән ди. 83 ел буе. Һәм сахабалар әйттеләр: "Я Расулуллаһ, менә сиңа хәтлек яшәгән кешенең мөмкинчелеге булган, без күпме яшибез? Кем 50, кем 60, кем 70, кем 80, кем 90, кем 100. Ну, в среднем 70. Шулай бит. 15 яшькә хәтлек уен көлкедә үтә, аннарысын укуда үтә, аннарысын бала тәрбияләүдә үтә, аннарысын акча эшләүдә үтә, аннарысын мин инде хәзер аллайдым, минем акылым да юк, зихенем дә юк, хәзер инде минем берәй-бер дә килеп чыкмый дип, уже аллайган вакытка килеп терәлдек без. В итоге 83 елны тутыра алабызмы, юкмы без Аллаһның юлында? Тутырып булмый. Уйлап карагыз, даже 70 ел яшәсәк тә, 15 яшьтән бирле без Аллаһның юлына бассак та, 55 ел гына килеп чыга. Һәм берсе әйтә: "Эй Аллаһның илчесе, безгә ни эшләргә соң?" ди. Менә алдагы сиңа хәтлек яшәгән кавым, халыклар зак яшәгәннәр. Аларның гомерләре дә зак яшәгән, алар да яхшы гамәлләр кыла алганнар. Безгә нәрсә эшләргә дигәчен Аллаһ Тәгалә Кадр сүрәсен индерә. Нәрсә ди? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна анзалнаху фи лейлатил кадр. Ва ма адрака ма лейлатул кадр. Лейлатул кадри хайрун мин алфи шаһр. Хакыйкатта без ди инна анзалнаху фи лейлатил кадр.
Biz аны, yani Kur'an-ı Kerim'ni Leyletül Kadr kişinde indirdik di. Менә карагыз. Kur'an-ı Kerim, менә biz öğrengen Kur'an'ны meclislerde tınlıyız, okuyuz, biz şulay жиңелчә генә уйлыйбыз. Мулла бабайны чакырттык, хәзрәтне чакырттык, ул безгә Kur'an укыды, bir волшебный дуа кылды да, бетте, без бурычыбызны төшердек дип уйлыйбыз. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә 22 елда 2 ай общий чертада әйтәләр, 23 ел Kur'an инде. 23 ел даими аят бәйнә. Аят.